Кеше гомерен шартлы килеш чырларга бүләләр. Балачак, яшүсмер чак, жүләр яшьлек, шын ир-ат яисә хатын-кыз булып җитешкән вакыт һәм инде картлык чоры. Бүген үзенең шын ир-ат булып җитешкән, ярты гасырлык алтын юбилеен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән якташыбыз Хасанов Ирфан Хәнәфи улы каршылый. 50 яшьлек матур туган көне белән аны беренчеләрдән булып әнисе Хашия Яхьевна, абыйсы Абдулсадык Яхьевич белән котлыйлар. Улым Ирфан. Бүген юбилееңдә ярты гасыр кире кайтып, гомеремә читтән бәя бирдем. Әтиең белән без сине нык көтеп алган идек. Нәселебез дәвамчысы, тормышыбыз терәге булырсың дип хыял кырдык. Мәрхүмә әтиеңнең син бик тиз уң кулына әйләндең. Бар эшкә дә анардан өйрәнеп, шын ир-атларча үстең. Башлап мәктәп, аннары намуслы хәрби хезмәттең, соңыннан гаилә коруың булды. Бер-бер артлыгыныкларыбыз тугач, бездән дә бәхетлерәк әби-бабай булмады. Улым, ялгыз канат кага башлагач та син минем иң олы таянычым булдың. Киленем Мәрьям белән авыр чагымда да, шатлыкларымда да бергә Аллага шөкербез. Бүген сиңа 50 яшь тула. Бу акыллым инде аз түгел. Син үзең дә бабай булырга өлгердең. Инде үзеңне хәтерләтеп, улың Илнур да буй егет булды. Синең сыман ук бар эшне дә булдыра, кылынышың, бар хәрәкәтең дә синеңчә. Улым, эшеңдә бар уңышлар, гаиләңдә тынычлык телим. Киләчәктә дә бер авыздан булып, тату гына гомер итик. Рәхмәт, йөземә кызыллык китермичә яшәгәнең өчен. Алтын төсле юбилее бүген газиз улымның. Олы булган бәйрәме ул минем син уң кулымның. Кайчан гына үсәрсең дип, тәүге тапкыр кулыма алган идем сине балам, калып ялгыш уйыма. Бүген инде уйлап торам, каяра гомер узган, ярты гасыр вакыт улым син туган көннән тузган. Минем инде чәчләремә аппак карлар утырды, йөзләремне буразналар еллар санап тутырды. Мәрхүмкәем әтиең дә шатланыр иде бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Бала онық хәсрәтләре күрүләре язмасын, юлларыңда начар кеше улыбыз очрамасын. Сабыр булып, түзем булып атла син алга таба. Шөкер Алла, өй түрендә оныкаларың чаба. Бар акчаны эшләп кенә улым бетереп булмый. Күпме генә эшләсәң дә кеше кисәсе тулмый. Шуңа күрә әзрәк сакла саулыгыңны алтыным. Бүләккә сиңа яңгырар мин сайлап алган җырым. Кадерле Ирфан Хәнәфиевич, алда яңгыраячак җыр сезнең өчен булыр. Бергәләп тыңлый әле. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда. Улыкаем үзең кара, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем
зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип тибәр, улы кайын, улым минем, бәхеткәең булсын димәк, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, улы кайын, улым минем, бәхеткәең булсын димәк, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, Ирфан Ханафи улы Хасановка чираттагы кытлау хатын яраткан тормыш иптәше Мәрьям Абдуловна һәм улы Илнур язганнар. Гомер агышында кеше сынала диләр. Әйе, шын ир-ат итеп үстергән, сөекле Хашия әниемә рәхмәт сүзләре әйтүдән башлап китим бу язмамны. Миңа Ходай олы бүләк ясаган, ышанычлы ир, балаларыма шын әти бүләк иткән. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. Ирфаным гаиләдә бердән-бер ул иде. Шунлыктан без әти-әниләр яныннан чыгып китмәдек. Шөкер, барын да булдырдык. Өйне төзекләндердек, балалар тудырдык. Бер кайчан да мин башымны ватмадым. Кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Ирфанымның яраткан сүзләре бар. Сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Мин белә идем, нинди генә киртәләр булса да, ышанычлы җилкәләр артында без. Шөкер, балаларыбыз үсеп җитте. Инде әби, бабай исемен йөртергә дә Ходай мөмкинлек бирде. Мин ирем белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә, җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәр чак. Әкияттә булган кебек, хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса, бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кирдең син, язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Кадерле әтием, мин балачактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстем. Әйе, әтиебез безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтте. Эшләгәнең миңа булса да, өйрәнгәнең сиңа булыр дигән иде. Ул дөрес сүзләр булган. Мин аңлыйм. Малай кешеләр алар артык мәхәббәт хакында гомер барышында әти-әнигә карата кычкырмыйлар. Ләкин әти, син безнең хөрмәтне сизеп яшисеңдер. Барысы өчен дә рәхмәт укыйм. Алда да синең ышанычларыңны аклап, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырмын дип ышандырам. Котлы булсын матур туган көнең. Әниебез белән узак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерсәгез иде. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Әтиебез өлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча ни бар эшне шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Узак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдән нык һәм олы бит ул, Газизәткәй синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык, калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә яшеннәрдәй алда яшенәгез. Кадерле Ирфан абый,
Яраткан хатыныгыз һәм улыгыз Илнур махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юлладылар. Әйдәгез, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Ялгыз канаты җилеп булмый, менеп булмый юреләргә. Язмышка язганы яр кирәк, мәхәббәт дип дөрләргә. Син минем ошарганда, мин синең ошарганда. Барган атлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга кара. Син минем ошарганда, мин синең ошарганда. Барган атлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга кара. Шатлык тыйып яшәр өчен сине кирәкле янымда. Назлы хисләр чәчәк атты гөлләр булып җанымда. Син минем ошарганда, мин синең ошарганда. Барган атлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга кара. Хыял мәхәббәт иленә барып җитәр өчен дә. Барган атлар бәхет булып кала ул үз көчендә. Син минем ошарганда, мин синең ошарганда. Барган атлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга кара. Син минем ошарганда, мин синең ошарганда. Барган атлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга кара. Барган атлар булып икәү, барган атлар булып икәү, ошарбыз алга кара. Ирфан Ханафиевич Хасановны алтын юбилее белән котлауны дәвам итәбез. Алдагы котлау хатын безгә Иске Кулатка бистәсеннән Мустафиннар гаиләсе, кызы Алсу, кияве Рөстәм, оныклары Радиф һәм Ралиночка, кыдалары Рәис Зиннатуллович һәм Гөлфия Вильдановна язганнар. Яраткан әткәебез, кадерле кытабыз һәм сөекле бабакаебыз. Бүгенге матур юбилей алдыннан без күп төрле матур сүзләр эзләдек. Тик берне аңладык. Син иң матур сүзләрнең дә тагын да матуррагын алайык. Шуның өчен рәхмәтебезне сүз белән түгел, ә инде гомер барышында эшләр аркылы белдерербез. Син безгә шын әти була алдың. Аллага без рәхмәтле булып, бу тормышта синең әйткән сүзеңнән чыкмыйча гомер итәбез. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй, алтын юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек,
бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Синең туган көнгә тиебез нәрсә бирик икән бүләккә. Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Кадерле Кодабыз, балаларның теләкләрен дәвам итеп сиңа ихластан, киләчәктә дә шундый ук матур күңелле, ачык, шат йөзле, ылы йөрәкле булып калуыңны телибез. Гомерләрең алда да матур үссен. Ә инде кодагыебыз белән тигезлектә 100 яшькә кадәр барып җитүегезне дә телибез. Алтын диләр юбилеең, димәк, кыйммәтле икән. Гомер буе гаиләң өчен син булдың улы җилкән. Котлы булсын юбилеең, кабул ит изге теләк. Алда яңгыраган җырда булыр музыкаль бүләк. Кадерле Ирфан абый, алгы көннәрдә дә балаларыгызның мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Ә алар сезнең бәйрәмегезгә бүләк итеп чираттагы матур җырны багышлый. Бездән сиңа изге теләк, исан созып яшә. Әти бәгърем, син бит безгә үзең кояш үзең, ой. Изге күңелеңә күрә әҗерен бирсен Ходай. Әти бәгърем, син бит безгә үзең кояш үзең, ой. Изге әҗерен бирсен Ходай. Йолдызга тиң кызларыңа тулганай булып үзең, чын ир-егетләр шикелле булдың сабыр һәм түзем. Әти бәгърем, син бит безгә үзең кояш үзең, ой. Алтын гомер җәйләреңне бәхетле итсен Ходай. Әҗерен бирсен Ходай. Изге күңелеңә күрә әҗерен бирсен Ходай. Әҗерен бирсен Ходай. Дәвам итәбез. Сезне Ирфан Ханафиевич дөрестән дә бәхетле һәм бай кеше дип атап була. Чөнки кеше бәхете һәм байлыгы балаларда чагыла. Тагын бер яраткан кызыгыз, Бигбаевлар гаиләсе, Иркә, киявегез Илнур, кодагыегыз Гүзәл Рафатовна, карт кодагыегыз Нәзирә Алиевна да бүген читтә калмаганнар.
Әгәр әти безнең сөюне, хөрмәтне һәм бүгенге бәйрәмеңә теләкләрне барысын бергә кушсак, Сызрань белән туган авылыбызга кадәр җитәрлек күпер салып булыр иде дип уйлыйбыз. Бүген янәшәңдә булмасак та, иң җылы теләкләр белән сине урап аласыбыз килә. Нинди бәхет тату гаиләдә яшәргә. Анда барысы да бер-берсен яраталар һәм аңлыйлар. Тормышыбызның авыр мизгелләрендә син кадерлебез гел таяныч булдың. Сиңа бүген 50 яшь. Инде хезмәт һәм якыннарың турында кайгыртып үткән еллар артта калсын. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа. Син безнең әтиебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр. Аларны дәресләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип сиренада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, Кавказлылар сыман узак яшә газизыбыз. Безне юбилейда яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Туган көнең белән яраткан кешебез безнең. Газизыбыз, сиңа 50 тулды. Тик бу гомер тавын менмәдең. Син бит әле бу матур дөньяга 100дән ким яшәргә килмәдең. Сиңа диеп язган бөтен җырлар җырланмады әле, ашыкма. Гомереңнең матур көзләрендә зинһар авырлыкка юлыкма. Әнкәебез белән узак еллар каршылагыз безне кунакка. Без әле китмәбез хушлашып, сездән газизларым узакка. Телибез чын ихлас йөрәкләрдән юбилейлар котлы булуын. Эшләре генә түгел әле, кулат кыным бәйрәмгә тулуын. Кадерле кодабыз, күптән түгел генә туганлашсак та, сине нык хөрмәтләр өчен сәбәбебез бар. Кыска вакыт эчендә без аңладык, син үз сүзеңдә торучан, иң беренче ярдәмгә җитә торган кеше. Рәхмәт, матур кызыгызны безгә бүләк итеп бирүегез өчен. Алда да тату гына аралашып гомер итик. Котлы булсын юбилеең, кабатланмас бәйрәмең. Кабул итеп ал чыкыда шушы теләк бәйләмен. Мәрьям белән икәү бергә ак кошларда яшәгез. Сөеп һәм сөелеп кенә яшеннәрдә яшнәгез. Бәхетегез ташып торсын, шатлыгыгыз мул булсын. Бүген табын артларына туганнар, дуслар тулсын. Кадерле Ирфан Ханафиевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган җыр кәефләрегезне күтәрсен. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти.
бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге сине ти, гаиләбезнең йөрәге сине ти, барыбызның терәге сине ти, язмышыбыз бүләге сине ти. Өебезнең үзәге сине ти, гаиләбезнең йөрәге сине ти, барыбызның терәге сине ти, язмышыбыз бүләге сине ти, барыбызның терәге сине ти, язмышыбыз бүләге сине ти. Чираттагы кытлау хаты безгә Сызрань шәһәреннән килде. Бу юлы иң җылы теләкләрен сезгә Ирфан абый, бер туган сеңелегез Римма, киявегез Рафаэль, уллары Эмиль, тормыш иптәше Лера, кызлары Гөлия һәм Никита җиткерәләр. Кадерле, яраткан абыем, бала чактан ук без бик тату булып үстек. Абыем барлыгына мин бик шат идем, чөнки ул мине бар заттан да яклаучы һәм саклаучым булды. Абыема карата мәхәббәтем еллар арткан сайын арта гына барды. Хәзер араларыбыз зур булса да, чакрымнар безне аерса да күңелләр аерылмый. Чөнки Ирфан абыем гел шалтыратып, хәлләр белешеп, бары ярдәм итеп кенә яши. Без ял көннәренә кайткач та, балаларым шул кадәр яратып аларда яшиләр. Ирфан абзылары белән Мәрьям апаларын нык хөрмәт итәләр алар. Ә инде янәшәләрендә әниебезнең яшәве тагы да шатландыра. Рәхмәт сезгә, хөрмәт һәм мәрхәмәт күрсәтеп яшәгәнегез өчен. Абыебыз, кара әле син әкренләп, олыгаеп гомереңнең уртасына җитәсең. Шөкер, юлың туры. Раббым алда да, Мәрьям җиңгәбез белән бала аныкларыгызның бәхетенә куанып, безгә бар яктан да үрнәк булып, матур гомер кичерегез. Без сезне бик яратабыз. Абыема азмы күпме, белмибез дә яшь тулган. Бүгенге көндә ул инде тулы бер җегет булган. Булдыклы гаилә башлыгы, хөрмәт иткән әтидә. Сөеп туйгысыз бабакай, шуңа матур яшидә. Өстәвенә ул бит безнең иң өлкән абыебыз. Аны без хөрмәт итәбез, аеруча саклыйбыз. Котлы булсын туган көнең, бирсен Раббым бәхетең, бары түрнең башларында махсус синең тәхетең. Сабыр кылып яшәле син, мәхәббәткә төренеп. Һәр бер көнгә Раббыбызның алда бары сөенеп. Кадерле Ирфан Хәнәфиевич, якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булсын. Bir eniden, bir etiden, bir terbiye alganbız. Alar üçün bir can bulup, biz bir tigiz bulganbız. Tuğanım, tuğanım, şatlıkta da мәңгі бірге bulayık. Қайғыда да, şatlıkta da мәңгі бірге bulayık. Bir kaşıktan, bir savuttan, bir
ризықтан туйғанбыз, бір-бірімізге ярдәмләшеп яшәр өчен туғанбыз. Туғаным, туғаным, қолны қолға сузайық, қайғыда да, шатлықта да мәңгі бірге болайық. Қайғыда да, шатлықта да мәңгі бірге болайық. Әркім айрым дүния қыла, сезмей ғыныр узғаны, үзмек туғанлық жіплерін бірге болайық. Туғаным, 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 қолны қолға сузайық, қайғыда да, шатлықта да мәңгі бірге болайық. Қайғыда да, шатлықта да. Мәңгі бірге болайық. Кадрлы Ирфан Ханафиевич, бәйрәм концертыгызны дәвам итеп Тольятти шәһәреннән балдызыгыз Илмира, бажагыз Наил балалары белән, Шуриныгыз Иршад гаиләсе белән, Яңа Зимница авылыннан якыннарыгыз Разия Усмановна, Хадиша Усмановна, Расимя Усмановна балалары белән язган котлау хаты яңгырар. Әлеге теләкләргә шулай ук Иске Мастактан бажагыз Рөстәм гаиләсе бала оныклары белән кушылалар. Ирфаныбыз безнең яраткан апабыз, сеңелебезнең сөекле ире генә түгел. Ул әле безнең иң якын, иң ышанычлы туганыбыз да, дустыбыз да, иң яраткан киявебез дә. Без аның белән инде бик озак еллар бергә. Бүген инде без бик яхшы беләбез. Әллә нинди очракта да, авыр минутта, катлаулы хәлдә дә ул үзенең мәшәкатьләрен читкә куеп, чабып килеп җилкәсен куяр, ярдәм итер, киңәшен бирер. Ул безгә дустыбыз да, якын туганыбыз да, бер туган энебез дә төсле. Һәм безнең өчен бу якын мөнәсәбәтебез бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә безнең бар гаиләбез үзебезгә нәрсә теләсәк, аңа да шуны теләкләрне телибез. Иң әһәмиятлесе саулык, сәламәтлек. Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык истәлсен. Балаларыгыз сезне тик куандырып яшәсеннәр. Бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Без шундый кияүгә тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел синең кәефең күтәренке. Гомердә яшәке сүз әйтеп күңел рәнҗетмисең. Әле ярый безгә шундый кияү насыйп булган. Һәр кем килә җиргә бәхет өчен. Изли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларың. Яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын. Бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син. Әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине эзлеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Ирфан абый, алдагы бәйрәмнәрне, юбилейларны да туганнарыгыз белән бергәләшеп, күңелле генә үткәрергә язсын иде. Сезнең өчен якыннарыгыз бала аныклары белән сайлаган җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
günlük bu dünya, ömrünü kim bilir, elle küpmü elle ezmidir. Günde bir gün ötüp durgan günler, birgelikten egine yemlidir. Şiircikler bir kuveydi güz, kızgülerge oramazsak görünmey. Günümün jidide, yüreğin sigizide, gımır ötkenligi sizilmey. Günümün jidide, yüreğin sigizide, gımır ötkenligi sizilmey. Күпме кышлар очты күзләрендә, күпме кышлар кайтты язлары. Күпме күрдек аның, күрдек җәйләрендә, кышларында яуган карларын. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамассак күренмәй. Күңелмен җидедә, йөрәкмен сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелмен җидедә, йөрәкмен сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Авырлыгы авыр тыйылмаган, шатлыклары аткан бер мәгъбир. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшик әле шулай бергә. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамассак күренмәй. Күңелмен җидедә, йөрәкмен сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелмен җидедә, йөрәкмен сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Яшьлек бик яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда.